Сәлам, дуслар, сезнең белән Алина Саф. Мин этот по порядку так-то реакцию төшерергә тиеш. Но бүген кичә генә чыкты Ирина Кайратовна «Сиди дома», и мин төшерәм. Сезгә ошаган, ошады реакция, кичәге реакция нәрсә мин төшердем. Башлыйбыз. Сиди дома. Суровые будни, прогулялся от спальни до кухни. Надел туфли, устал дома тухнуть. Получил выговор от супруги, снял туфли. Тут же, пандемия, не игрушки. Тут надо быть послушным, yeah. Сижу дома в однушке, недалеко до психушки. Потерпи, бро, подождут подружки, так будет лучше. Отлежался в подушку, каждый хочет наружу. Я хочу ее кружево, она боится простудиться. Да просто поперхнулся, блин. Сиди дома, не гуляй, сиди, сиди, все время теперь онлайн, upgrade your skill, all my homies, stay at home, сиди, сиди, all my homies, stay at home, upgrade your skill, сиди, сиди, дома, мама, сиди, сиди, дома, мама, сиди, сиди, дома, мама, сиди, сиди, дома, мама. Бетінде маска, қолымда антисептик, құдай сақ Мне, меня бик ошый, потому что как они снимают на камеру этот клип, у них свой ручей. Аларның үзенең шундый фишкасы, изюминка, ничек видео төшерергә кирәк. Һәм вот идәнгә карыйсың паласка, и аның белән төшәсең, это керемет. Миңа бик ошады. Сначала русча, аннары казахча бара. Казахча. Шундый утыр өйдә, сиди дома. Утыр өйдә, чыкма, мин дә уже бер атна урамга чыкмадым. Бер атна, беләсезме? Ну, безнең өй шундый, ну, әйтмим квартира кебек үзебезнең өй, бакчага кереп чыгарга алам инде, ну, чыкмыйм. Ярар, карарбыз. Далада ешкім жоқ, өйтіп болатын ешқашан ойламаспын. Алты бала бір бөлмелі пәтердеміз біз, үйдеміз, біз біргеміз. Хабибті күткенде Фергюсон, йо. Күні бойы Инстаграм, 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 басқа шаруам жоқ, сондықтан қайтадан Инстаграм, шаршағам ондайдан. Далаға шығып серуендеп келгім келеді, бірақ қымбат жандар үшін үйде отырам, брат. Сиди дома, не гуляй, сиди, сиди, все время теперь онлайн, upgrade your skill, all my homies, stay at home, сиди, сиди, all my homies, stay at home, upgrade your skill, сиди, сиди, дома, мама, сиди, сиди, дома, мама, сиди, сиди, дома, мама, сиди, сиди, дома, мама. Stay home, homie. Stay home, homie. Stay home, homie. Stay home, homie. Бетте. Все дома и следуйте всем рекомендациям по профилактике. Берегите себя и мойте почаще руки. С любовью, ваша Ирина Кайратовна. Мин кое-что аңламыйм, нигә Ирина Кайратовна исеме? Клипмы Коллеги, буенча добрый день. ул уйлый. Миңа комментарий языгыз. Пока минем этот перемена. Перемена ничек татарча була? Башта әйләнә сүз, ну, хәтерләмим. Этот, иш бара безнең дистанционное обучение хәзер. Пока перемена, мин думала видео төшерергә сезгә. Бик миңа клип вообще ошый. Өйдә утырырга кирәк. Шундый кызык ясадылар. И рэпчик мин яратам, рэпчик алар шундый рэпчик. Йо-йо, яхшы укыдылар, керемет. Керемет! Миңа бик ошады. Рэпчик яратам мин. И малайлар үзәләр, шундый кызыклар. Инстаграм точно. Хәзер мин дә күп Инстаграмда утырам. Һәр көн пост язам. Думаю, вот мин Инстаграмга пост этот язам, а Ютубка видео төшермим. Такая, ага, исправиться надо. Үзгәрергә, видео төшерергә кирәк, потому что мин видео төшерергә бик яратам. Хәзер Инстаграмга да видео төшерермен. Безнең просто Инстаграм это икенче тормыш. Утырабыз Инстаграмда, карыйбыз нәрсә монда. Ну так-то мин Инстаграмда күп утырасы утырмыйм. Хәр, һәм мин нәрсә әйтәсем килде? Вот мин китап укыйм. Каушик ясыйм. Инстаграм мине под видео в описании есть мой ссылка Инстаграм, если вы не знаете. Можете зайти посмотреть, чем я занимаюсь. Мин анда, минем сторис күп, мин анда күп видео төшерәм. Анда карагыз нәрсәдер, если сезгә интересно минем тормыш. Вот. Влог, влог төшерергәме? То есть выложить в YouTube. Рәхмәт сезгә кергән өчен, рәхмәт сезгә караган өчен. Сезнең белән булды Алина Саф. Сау булыгыз, дуслар! Е-е!